Калыш кыннарында калган хәтер, Болгар җилләренең дугасы. Кайсы дәверләрдән безнең тарих, Татарымның кайда кыйбласы. Бүлгәләнгән чакта татар җаны Кыпчак, Типтәр, Мишәр, Болгарга пәйгамбәре бармы, әүлиясе татарымны бергә тупларга. Тарих дәшми, идегәйле дастан бары хәтер, бөек үткәннәр. Татарымның асыл ул кызлары туачагын еллар көткәннәр. Болгар зөя 100 чакрымлап ара, хәтер ызанына кул сузым. Игелектән, изгелектән торган, мәрхәмәттән торган юл озын. Татар даны әле югалмаган, татар иле мәгърур тәхетле. 1000 елларны горур кичкән халкым үз язмышы белән бәхетле.